Çıkaşası gidelim. Yok. Olğaydası gidelim. Başladık. Mene krevlet sitten bir hareket böyle. Tak, mide temaların nasıl yiyor? Bir özgürme. Sağ olasın. Gittim. Bizni qoldirmaydi ki bizni mikrofon bilan. Siz bir ikigizde bir yok şans yaşayız. Min ne başka da bu podcast. Uyuşunu yaratası. Timeli hazır vatasam. Da, ne diyorsun? Все, Все, Canım kirek kişiye. Все, başlayalım. Selam dostlar, selam kızlar. 11. şağalışını başlıyoruz. Bizim burayı yazdırganımız yok. Da bir otlu. Мен сіз сағынырға да үлгермедім бит. No, yarar yazdırırsa başın шығаранса, может bir oydan soň шығар. Андай нелер қоймайық енді. Мақсатлар. Юрамайық. Иә. Дұрысын айтканда. Біз күткеннер, Біз бит шундай сағынғаннар. оператив яшьләр былай үзе. Ильяс. Синен тора күбесе әйе. Sizin хәлләрегез ничек? Bir odnadan нәрсә үзгәрде? Инде яңалыклар бар. Яңа президентін яшейбіз. Яңа президент белән бишен шундый башка кеше белән эшләгән кебек итәсең. Бу үзгәреш әйеме? Тормышлар шул ук. Ул яктан бер нәрсә дә үзгәрмәде. Былай белмим, авылга кайтып килдем, ашап килдем. Мен юк, ашап килмәдем. Bunlarını ашап йөрим. Ә син? Минем дә бер үзгәрмәде бу. Бигрәк скучно яшәйбез инде. Да, Алла. Юк, шуна бер дә үзгәрмәде. Бер нәрсә үзгәрде. Әлегә. Стабильность наше все дигән не девиз ул. Министрлык алышынды бит. Министр мәгариф фән министры шул. Сәясәттә чәчмәбез дигән. Юк. Сәясәттән башлыйбыз. Юк, шуны гына әйтәм, шул гына үзгәрде минем Син тормышыңа тәэсир итәме ул? Инде мин кызыксынам аның белән. Гомумән, әгәр дә башка подкастларны тыңласак, анда ул борышлар үзенең кызык тормышлар турында сөйлиләр. Бездә Ярар инде. Безне кызык тормыш түгел Ильяс. Кызыклы тормыш безне алда көтә дип без уйлыйк инде. һәм темаларга күчкәнче минем бер сорауны шишеп китәсе килә. Ох, шишик. Безгә бу соңгы чыгарылыштан соң беренче кеше язган иде. Подкаст озак бара дип. Һәм шушы кешеләргә җавап бирәсе килә. Тыңлагыз. Безнең подкаст озак бармый. Гомумән, әгәр дә подкастның форматын карасак, ул 2 сәгать ярым барга тиеш. Һәм иң тагын бер мөһим момент дип әйтим инде, подкастны утырып тыңларга кирәк. Түгел. Подкастны утырып тыңларга кирәк түгел. Ул фонын барга тиеш. Мәсәлән, сез беренди эшлисез икән, яки тагын урамда йөгерәсез икән, я тагын урамга чыктыгыз икән йөрүгә. Шул вакытта наушникларыгызны килегез, калшыкларыгызны һәм подкаст кабызасыз инде. Һәм сез йөргән вакытта сез сизмәячәксез дә. Сез мәсәлән башка бер турында уйларга мөмкинсез һәм фонын подкастны тыңлаячаксыз. Подкастны белән шулай тыңларга кирәк. Шуңа күрә кем утырып озак тыңлый алмый дип язучылар, аларга үзләренең подкастка карашын үзгәртергә кирәк. Бу ниндидер видеоролик түгел. Аны бу аудио форматта барып тыңларга кирәк. Хәтта YouTube'та чыкканда да, ул барыбер ничек сез аны тыңларга гына тиешсез. Аеруча, әгәр дә кешедә YouTube премиум бар икән, бигрәк уңайлы була. Һәм гомумән, әгәр дә рус подкастларына күз салсак, аларның bir чыгарылышы 400-500 мең кеше карый бер чыгарылышларын, һәм аларның чыгарылышы 2 сәгать ярым бара. Һәм әгәр дә комментарийга керсәк, әле кешеләр киресенчә яза, нигә шулай әз яздырдыгыз дип. Бикеш андай комментарийлар очрый. Аңлаттым буга инде. Яры безгә киләчәктә ияләшеп бәлки. Һәм әлбәттә бу әле тагын Типна характеры. Кешенең ошатмавы әле сыйфатка да бәйле подкастның. Монсында безнең дә проблема бардыр. Ләкин без сыйфатны Без бит әле өйрәнәбез генә. Сыйфатны киләчәктә арттырырга тырышачакбыз. Шуңа күрә Ешрак яздырачакбыз. Подкаст Монсы инде белмим инде Ильяс. Карама бу түгел. Сез нидер локаль шаяру, мин бер нәрсә булмыйча Мин утырам. просто әгәр дә минем кулда бер нәрсә бар икән, мин белән уйнап утырам. Мин теләмим аны уйнап утыру. Безнең белән сөйләшүен телим. Мин теләйм сезне уйнап утыруыгыз. Аңлашылды, Башлыйбыз?
темалар турында. Неде темадан башлайбыз? Кайсыгызга неде тема ошой? Темаға көшкенше рахмат айтырга керек безне тыңлаучыларга һәм безнең мөрәҗәгатькә ниндидер бер җавап итеп язучыларга без ниһаять бу подкастыбызны үзебезнең яраткан тыңлаучыларыбызның ихтыяҗларыннан чыгып яздырабыз. Алар тәкъдим иткән беренче теманы алып, хәзер шуларны Сөйләшергә булдык. Аларга бүләк бирәсе була. Бүлекне уйладыкмы? Юк әле, уйлар. Яра уйларбыз әле бит беркемдә. Юк, туктагыз әле беркемдә искиткеч код чыкмалы, шундый яхшы тәкъдим белән килмәде. Ала димәгәндә син киресенчә. Юк, ник мин аларга мотивация бирәм? Теге темагыз начар, бүләк бирмәгез. Начар димәдем бит ни? Темалар уртача. Бүтән кеше, һәркемнең үз фикере була торган. Сәясәт түгел, шуның өчен мин аерым бүләк бирәчәкмен. Гомумән бүген сәясәт юк. Юк, әгәр сәясәт турында кемнеңдер сөйләшәсе кирәк икән, рәхим итегез, без бит әйттек, безгә языгыз, без подкаст ше урыннан утыртып, Рәфидә урынына утырды дигәнсез булды. Һәм шулай торып икенче чыгарышта юк. Ярар, мин моны кабул итәм. Ишеттем. Нигә син бөтен нәрсәне үзеңә кабул итәсең? Аңла, мин бит сиңа төртеп әйтмәдем, Рәфидә, син сәясәт турында сөйләшә белмисең дип. Сәясәт турында мин сөйләшә белмим, син сөйләшә белмисең, Ильяс сөйләшә белә. Бәлки үзеңә яздырырсың. Бу сәясәт кызлар эше түгел дип саныйм инде. Аерым яңалыклар яздырасы була инде. Рубрика көтәсе була. Ильяс YouTube каналда. Байтырып утырачаксың да инде. Утырам да яздырам. Привет, Ярар. это Сез сценарий әзерлисез, хотя сезгә сценарий әзерләргә бирергә ярым икән. Менә монысын шулай ук безнең әйдәгез башлыйк. тыңлаучыларыбыз тыңлар һәм җавап бирер. Безгә ярыймы юкмы? Юк, нинди темадан башлыйбыз шунысы. Нинди темадан Бездә сценарий юк. Таныштырмадың да бит нинди темалар без. Безнең бүген шундый ирекле темалар ахырсаймы? Темалар ирекле. Темалар гомуми мәңгелек дип әйтәләр. Шуңа кайсыннан башласак та. Әйдәгез алайса сәер төшләрдән башлыйбыз. Без бүген төшләр турында сөйләшергә теләгән идек. Нинди төшләр керәсегә? Әйдәгез башта кем күпме йоклый һәм йокысы туямы? Кем күпме йоклый, бу беләсезме нәрсәгә бәйле? Курс эше яза торган вакыт килеп җитә икән, һәм инде материалны тапшырырга кирәк икән инде, басмага, редакторга җибәрергә кирәк икән, мин әлбәттә йокламыйм, 2 сәгать йоклыйм. Ул вакытта кайда төш? Мин мәсәлән андый вакытта төш күрергә өлгермим. Мин йокы әйтә бит кешегә 8 сәгать йокы кирәк дип. Шундый сүзләр бар бит инде. Мин Ан сүзе генә бар бугай. Мин шаккатан менә бу кагыйдәгә буйсынып, бу кагыйдәне үтәп яшәүче кешеләргә мин сокланам, бу кешеләргә алар үзләрен шул кадәр ярата дигән фикер туа миндә һәм бу яхшы мәгънәдә. Мин алай үземне бер кайчан да ярата алмаячакмын ахрысы. Мин бик теләсәм дә, хәтта бер эшем булмаса да, мин иртә ятып йоклый алмыйм. Мин һәр вакытта да 12 хәтлек нәрсәдер эшләп утырам һәм иртә йокларга вакытым мөмкинлегем булса да йоклый алмыйм. Шуңа күрә минем я 5, я 6 сәгать. Әмма инде теге соң ятып та заграк йокларга мөмкинлегем булса йоклыйм инде мин. Әмма быел мин бер кайчан, менә быел гадәттә инде мин теге җәйләрдә, каникул вакытларында, отпуск вакытларында мин 13 сәгатьтә йоклыйм, әмма ләкин быел мин йоклый алмадым. Быел 8 сәгать, 8 сәгать, 7 сәгать. Картаюыңдыр инде бу. Картаюым миңа бит. Кеше картайган сайын азрак йоклыйлар. Мин үземне ябалак дип саныйм. Ул яктан ничектер мин төнлә генә эшләргә шул хәтле Юк, яратам. мин булай иртә кайчан әйтәр, шул вакытта иркен торам. Узган подкастта син үзеңне кайсы якка кертүне әйтә алмыйм дигән хәзер ябалак. Ябалак. Кайсына керткәнемне әйтә алмыйм. Ну без бит тургайлар белән ябалак турында Анысын син сөйләдең бит, мин тургай дип. Син бит кертмим дидең, мин белмим. Юк, мин кертәм, мин төнлә белән эшлим. Булай, менә төнлә белән мин теге йокламыйча эшли алам. Юк, белмим инде теге син әйтәсең бит йоклый алмыйм дип, вакытым булса мин йоклый алам алай. Ятып йоклый алам, менә теге йокы килә икән минем әгәр вакытым бар икән, әлбәттә ятам да йоклыйм. Минем алай йокы белән проблемалар юк, авырлыклар юк. Гомумән әгәр дә мин ятам икән, мин анда теге кайбер кешеләр әйтәләр бит. Минем дә андый дуслар бар. Алар яткач 1 сәгать, сәгать ярым йоклый алмыйча яталар, яфаланып яталар. Минем алай юк, мин әгәр дә ятам икән, ул минуттан йоклап китә алам. Ул яктан гомумән миңа яхшы һәм әгәр дә
bir kimde uyatmayken hem gummen min öz wagtym bilen edip turam. Anda tawşlansalar da tawşlanmasalar da alar meni bara uyata almayşatlar. Meni de men çıktır yoktu da joklap ketem. Men yok, men bik tüge menim yapım şunday Ruslar etmiş çutki. Çutki, şunday çutki, men mene bundan tawış bolsa men uyanam. Ana kelip kılıp gidasam. Bik zak özüne bir yapalansam gana. Ne mende tawıştan da uyanam men bu. Meni malay tugul. Hem indi men bir uyansam men tüge yarsın, hem men indi yapıp gitmeskelerim kimen. Yarsı sözesinden bir Girede kişilerge elege kibek. Yaşaga. Legedir indi. Biz şutlam bilen yaşamayız. Şuna göre bir özüngene yaşarga Türkiye yaşagan insan. Hem yanat bilen. Yanıt tawşlana. Tawışlanmaz, men iretirdim, tawışlanmazsa. Приручи. Hocasına qarab hayvan da şunday bula indi. Hocası nindi hayvanı şunday. Боюсь представить. Kim hoca? Yok. Kim nindi hayvan bula. O Yunus bigrak yarar. İyi, devam etik. Yok turunda şeşkeş. Tış turunda yaşaganda. Min gumumen tişler kurmi turgan kişi dip sanay idim özümni. Миндә кайчандыр вакытка кадәр шулай дип уйлыйдым, ләкин миңа барыбер төшләр бик сирәк керә. Я мин аларны истә калдырмыйм, я алар бик сирәк керә. Бик сирәк керә. Менә Иляс белән бу очракта безнең фикерләр тәңгә O, килә. men sizin kopma karşınız ikenim. Мин күрәм ятам, һәм мин күрәм кара квадрат, һәм мин уянам. Ну теге. Kora kvadrat kuresin, bu indi nersedir? Мин Kora kvadrat. Минем әйтү, Йоклый. минем әйтәсем килә, тыш күрмим мин теге. Менә бер нәрсә күрмим мин. Сәнгать. Һәм тыш күрмим, йоклыйм да йоклыйм дигән сүз инде. Тыш күрәм мин беләсезме кайсы чакта? Ягъни шундый теория үземә уйлап Şutlam таптым. ayrım teoriyalar var. Һәм бик кызыклы теориялар. Шундый теория уйлап таптым. Ныграк арган сайын мин төшләр күрәм икән. Менә никадәр арам үземне теге. Belki burçulğangadır o. Белмим, бәлки. Burçulsan bir şolay kuresin Менә nersedir? шундый рәвеш, шундай булса гына мин күрәм. Тыш, булай мин күрмим. Минем әгәр дә бик соң ятсам, ул элек бар иде инде алай. Әгәр дә мәсәлән бик соң ятам һәм бик аз вакыт йоклыйм икән, миндә бик еш төш параличы диләр. Бик еш булай иде. Элек ул бөтенләй миндә бик еш булай иде. Ел ярым элек 2 ел элек бик еш әйбер иде. О, мен рәхәт әйбер түгел. Мин 5нче сыйныфта укыганда гомумән йокларга ятырга куркайдым, чөнки мин йоклап китә алмый азаплана идем. Мен йоклый алмыйдым. 5нче класс вакытында бик куркыныч нәрсә ул. Мин йокыдан куркайдым, тын җитүдән куркайдым. Йоклый алмыйм дип чөнки. Biz şimdi oyurlabız iken bu yaktan. Benim size tışımını silesim kile. Min kişe tışta özümden belki bulaşak, yiğitimde kurdum. O biraz min o anday tışlar, min bik yaş kurem tışlarını, bunu İlyas'tan anlamasın diye hazır. Min bik yaş kurem anday tışlarını. Mine o kişini sen bilesin de kebek, lakin sen o kişini bilmiyorsun. Mine anın gövdesine, anın yüzü görünmüyor. Filmlerde kebek indi. Filmlerde yaşandı senaryo çörek. Mine min şulay kurem tışlarını. O benim karşıda tura mesela kara kiyimle, şimdi tık zdarovigina kişi otura. Sen aytmıyorum. Kara kiyimle zdarovigina. İlyas'tan da zdarovigina. Şimdi tık bilmiyorum, şimdi gövdeli. Hem Mina'nın karşına kilip olsam, lakin onun yüzü yoğala, Mina'nın bilen bilip söyleşem. Bu bir şul yigit dip. Hem indi men uyanğanda elbette men tuş buluğuna şunday tigi keyfim tüşe. Nişe benim keyif tüşe şuna. Min edim hazır min o kışında böten görmeyecek mi? Onlar gün devamında oran boylap izleysin mi? İzlemeyim ya uylap yürüyüm. O kim bula aldı iken. Belki benim olğata batıge ışıratası kışımdır. Men şunday uylar kileyindi. Bugün men şunday tuş gördüm. O şunday приятный tuş oldu. Min de rəxət işlər yaratam. Rəxət işlər benim beyliyimdə özümnün yaratqan tigi kumirlarıma. Sana kumir ama men bilmem daha yigit turna silep oturam. Менә kumirlarım kirsə. Менә кумирларга килгәндә, гомумән бер тапкырда кумирларны төштә күргән юк. Минем дә. Мин күргән бар. Минем Алар дә. шундый рәхәт. Патисон. Патисон күргән юк. Ой, Патисон күрсән иде минем төшемдә. Алайса кемнәр керә? Роберт Паттинсон ул бит вообще. O kırsa sen uyanamaz olmuş adasın.
Nonları uyangandan okuyacak indi. Tamam yo'qolib ketishadi. Siz shu aytasizmi? Anar bir Tinchlik ko'rib o'tirgan bir qo'shiq. yiqilib ketarga tilaysizmi? Izlab qoldi ham. Lekin bir qachon da bo'lmaydi. Bir qo'shin bo'lmay. Mening bular orib No, аны fen olmata. Nug'umman agarda izlaykan tish, o kerak qavatlanmacha. Biksira qavatlanmacha. Men uni balki o'zim o'ylab chiqaramdir. Lekin shunisi bor, mana meningda butun kishiga so'zlab bering bo'lganda, mana shu tish ko'rib meni sotashtiradi ko'p uchroqda. Men bik sotasham. Hozir endi olay tugul. No, lekin nechanchi sinfga qadar ekan? 6-chi sinfga qadar ekan, so'ng endi men yurib sotashayman, lunatik edim endi. Menga endi albatta tishlar sababchi deb o'ylayman. Chunki meni aning eng qizig'i bir narsadan tush ko'rasan bit endi andan endi voqeaga borab bit endi. Masalan, men uyda menga biror kishi bir narsasini berib turar ekan, masalan, telefon deb aytgandayman. Men o telefonni anga bermishga qoldiram ekan, u mening tushimga kiradi. Men turib, shu telefonni olib anga birga teyish bo'lam. Tushda da shuni ko'raman. Yana men anga telefonni olib berganman. Men shinliqda karovatimdan turib, o telefonni izlab, ani eng qizig'i topasan. Hatto qop-qorong'i bo'lmada bo'lganda da. O'zing o vaqtda. Yo'q, ko'z oshiq bo'la, ochilgan bo'la ko'z. Lekin sen borasan qorong'ida, ham predmetga tegmaysan. Sen navbatibgina o'tib ketasan, men bek ko'p taqir shoy bo'lgani bor. Predmetga bilan tegib ketasan, sen uni tushda olasan. Bu tigi 3D qilganlanish. Men filmdan turmoqchiyim. Qo'rqinch bu. Yo'q, hozir aytavr, mendan qo'rqalar edi, lagerda da masalan qo'rqalar edi mendan. Uyda endi atiyani Yo'q, sen lunatik. Men lunatik edim aydi. Ham mana shular tutasan, iborasan, ham nechikdir bir narsaga kelib barasan yoki seni kimdir uyatsan da, tiyib ketsa, sen qo'g'lalar ekan, sen kesakgina uyanasan. Agarda sen kesak qo'g'lsar, sen endi qo'ltirani bir tashaqsan. Bulay tinchqini, abi endi mening bek anglaydi, abi tinchqini aytaydi endi ko'rsa. Rafidaning abisine rahmat. O mening tuzimga ko'pmataga shul telefon shlay qolgan bo'lar, ham sen endi men bir sotashganman deb kelib uyatingdan yotasan, ikkinchi kuni endi bir narsa bilmaganda yerisan. Sotashga kelganda bir voqea kechdi. Bu obi bilan beyli. O sotashmaydi endi. Shular bizning kravatlar meniki hamda meniki bo'lmadi. Aniq endi bo'lmadi. Ham tunida endi yo'qlab ketdi, ham sotasha boshladi. Butunlay bo'lmada qorong'i. Men yo'qlab ketmagan. Ham uni sotashuvon ishtamida ham aytganlar bor, agarda kishi sotasha ekan uyatig'iz deb endi. Ham men yana bordim-da endi. Mana sening ayting siman tugul. Sirkada boshladi. Bola qo'yim yana qizg'ana. Avval sikirib toza oqira boshladi. Alloh yoramashinki. Men qo'yim bilan men. Sen barmoqdan tutira o'xshalar. İlyas sizdan da qo'rqqan ishingdi. Yo'qsa ana bir ingrashib pendir kishi. Madam, o'qirman, o'qirasan. Men bunday bu bundan foydalanib o'zimni to'laytroqda birga ishtirok qizlarga rahmat aytasim keladi. Ulardan meni ishdadir chunki men сөйләшәм булай. Men сөйләшәm, hozir men yurmayman. Olar yıqılardır indi. Sen ailəyə xətdə dəğa bildirişi bulmağın. Aytdilar, sen сөйләшәсең дип, бик каты көлеп утырдың дип, теге әйтәләр. Мен мәтәм Yox, ярар. sen aşağı sözə siyəşmisən. Анысын белмим. Секретlərin bəlkə sen сөйләп ятасың. Мен аларга әйтәм, мине диктофонга яздырыгыз дип, алар әйтәм, яздырмагыз дип. Қорқам инде мен хәзер сөйләшкәннәр барысы чыкса. Юк иде шопан. Видео қойған екен, камера. Қорқыныш жоқ. Паранормальный явление киносы кебек була. Мен қозы қорқыныш булган қора. Нишемене? Ну анда йоклайсың да. Бәлки ул төнне сен бөтенләй бер сөйләшмәссең. Сен бит һәр көне сөйләшмисеңдер инде. Юк. Менә шулай булган. Бер ничек титрәнсәм генә, бер нәрсәгә. Миңа хәзер Роберт Паттинсонны кертергә кирәк төшкә. Эшләргә миңа. Андай махсус ниләр бар бит? Схемалар. Йоклар алдыннан язырга кирәк кагазга. Роберт Паттинсон. Яндырасы һәм шуның ютасы. Алай юк түгел. Анда шундый төш күрсен өчен сол кирәк. Аннар ул суны 10 тапкыр ниләр белән. Эш кирәге. Юк. О, туктагыз әле. Эшергә кирәк. Әкрен генә 10 тапкыр. Biz bir kemgə də bulay işlərə kengəş etməyimiz. Ләкин шулпан шулай эшләп караячак һәм икенче безнең чыгарылышта сөйләячәк. Төшен. Аңа кадәр йоклар алдыннан 1 сәгать дәвамында гомумән электрон әйберләр белән кулланмаска, телефон, телевизор карамаска, гомумән бүлмәң буш булырга тиеш һәм ут булмаска тиеш. Син димәк игътибарыңны бер генә юнәлтергә тиеш буласың. Мин хәзер 1 сәгать буе Робертка карап утырыйм менә. Карап түгел, гомумән. Язасың, кагазга. Я хочу. Бәлки бераз сюжет язаргадыр. Ул мине мәсәлән кулымнан тотты дигәндә белмим шундыйрак. Тормыйм бит. Шулпан тормады.
Анар подкастны кем белән яздырабыз соң инде. Мен сезгә подкаст шуңа кирәк. Юк инде төшне кем сөйләй аннары. Безгә төш кызык бит. Миңа кергәне бар Эмиль Талипов. Ой, менә бу инде сам. Юк, алар менә нормаль төшләр теге әле. Нормально. Юк, алар Син нәрсә уйладың? Нормаль төшләр. Нормаль Театрга барган дип. Мин берсендә театр, Эмиль Талиповның театрга бардым. Ул мине көтеп торды. Мин алдан күрәм әле. Камал театрының теге фонтаннары янында торды һәм без бардык. Иң соңгы рәткә 13-14 урыннарга. 13-14. Бу саннар сиңа очрадымы аннары? Юк, Юкмы? мин хәтердә. Бу Анча бер уйласаң, булды. син анда культура турында уйлар идеңме? Без спектакль карадык. Спектакль гына. Без спектакль карадык. Һәммәсе мин затып куйды. Нормаль эшләрдем бит инде. Шундый озын төш булган буймы? Затып куйган кадәр. Юк, спектакль 2 сәгать бара, әмма син төштә бит аны кадәр вакыт. Төштә алай түгел, бөтен теге 1 сәгать үтә. Юк, төшне бит 40 минут кына күрәләр түгелме соң? Юк, ярар, но кадәр бармай. Но бит синең спектакльң монда тулысынча күрсәткән. Мин спектакль карап утырмыйм, просто теге Эмильне карап утырасың. Эмиль белән кирдем инде. Озатканда тулысынча түгел инде да. Тиз генә инде. Тиз генә. Аннан соң Автобуста көтәсең. Аннан соң кирде. Миңа аны әйтеш, аны бит баласы туды, Эмиль Талиповның баласы, кызы туды. Баласы миннән имеш. Юк. Синә түгел инде. Мин аның кызына бүләкләр алып килгәнмен икән. Шулай театрга. Ул театрга синең белән йөрүен, аның гаиләсе бараймы? Бу ике төшне берсенә бәйле түгел. Монсын мин күрдем кайчандыр, монсын күрдем әле теге кышкы очраштык Эмиль Талипов белән. Бер төш булса сәер булыр иде. Юк, бер төш түгел. Бу соңрак күргән, шулай ук бик рәхәт. Уянасы килер иде аның. Мин кызына бүләкләр бүләк иткәнмен икән. Матур төш. Матур төш юк, бик рәхәт төш юк. Сез шундый әйбәт төшләр күрәсез, ә мин нигә әйбәт төшләр күрмисең? Әмма мин шул ук вакытта бик юрарлык дәрәҗәдә төшләр күргән кешеләрне беләм. Менә юраган юш килгән төшләр. Миндә андай төшләр яшәшрый. Но ул ничегәре аның термины бар. Менә син төшеңдә күрәсең һәм ул әйберне исеңә төшерәсең реаль вакытта. Аның махсус термины бар. Һәм менә шундый төшләр миңа керә. Анда син гомумән теге бөтен вакыйганда күрмисең, төшеңдә ниндидер бер мизгел кирип кала төшеңә, һәм син аны реаль тормышта искә төшерәсең. Менә мәсәлән син автобуста барасың ди, һәм бөтен кешеләр шул ук ди, тәрәзәдәге күренеш шул ук ди, һәм син исеңә төшерәсең, бу минем төшемә кергән иде ди. Һәм ул бер генә мизгел гомумән теге ниндидер Олы төш түгел һәм олы реаль вакыйга түгел, бер мизгел. О булырга ди, мәсәлән, син мендең ди авылда тауга һәм опять-таки исеңә төшерәсең, бу бит минем төшемә кергән иде, менә мин хәтта тауга менәм, и менә шундый ниләр килеп чыга. Бу алдан күрү кебегме? Ну, анда шунлыкта төштә миндә шулай була. Син ул вакытта реаль тормышта бөтен төшең исеңә төшерәсең. Һәм уйлыйсың, менә хәзер булай булырга тиеш ди. Ләкин уже аннан инде алай булмый. Бер генә мизгел, бер генә күренеш чагыла төшең белән бергә. Ильяс. Нигә син Рәфидәгә генә карап сөйлисең? Мин монда бөтенләй юк кебек, мин дә бит аңлыйм. Белмим, миңа уңайлырак офу. Миңа ул тыңлагансымы? Улда тыңласың. Әйе, сәй алмадым. Аңа гына карап сөйлә. Юк, мин аңа карап сөйләмәсен ул. Мин бит икегезгә дә карап сөйлим. Офу. Һәм Син дә хәзер менің терминын сез сөйләп торыгыз, менің махсус термины бар. Миңа кергән иде заман. Чөнки миңа калса, ул тыңлаучыларда да ешердер. Кайбер тыңлаучыларыбыз бар. Язырсыз төшләрегез турында әгәр дә бик юш килгән, ниндидер бер вакыйганы алдан күргән төшегез бардыр бәлки. Менә минем шундый төш булды. Мин бу төш нинди вакыйга китергәнен сөйләмим, чөнки ул минем өчен бик авыр вакыйга. Мин күрдем шундый төш. Имеш безнең бакча артында ике ат йөгереп йөри икән, бер ат зуррак, бер ат кечерәк. Һәм бу зур ат бу кечкенә атның бугазына ябышып, бугазын өзде икән. Ну, то есть башын ашады инде. Һәм кан саркып тора. Ягъни мин күрдем бик күп кан һәм хайваннар. Күрдем мин моны.
Cuma günü. Әміне шушы атна түгел, менә шушы атнаның дүшәмбесендә тагын бер кеше күргән ши ит. Һәм аны кая урнаштырырга белми, менә шу итне. Минем төш белән аның төше шундый юш килде, һәм менә бу вакыйгага китерде. Мин вакыйганы әйтмәм, нинди вакыйга икән, шуңа күрә, әмма бу бик шаккаттырган мине, чөнки бу шундый Бәлки син вещи сон кебек булды. теге ихлас күңелеңнән яратасыңдыр ул әйберне. Шуңа күрә менә минем дә шулай булганы бар. Кешеләр белән дә бәйле ул, шул ук писиме ул, этме ул име. Син бик каты ул әйберне яратасың икән. Син аны сизәсең, просто син бәйлелек бар шундай. Ахры шулай булгандыр, белмим ансын, ничек тә юрамадым. Берничек тә юрамадым. Әмма теге вещи сонга охшаган әйбер булды. Вещи сон татарчасын белмим. Терминын әйтә хәзер Ильяс. Юк, табылмам. Монда бер комментарий. Сорыйында кеше язайында менә мин төшләрне мин аңлаткан әйберне үзенең комментарийсында постында язайында һәм аңа комментарийда язган. Кытлыйм сине, синдә беренче стадия шизофрения дип. Ну, шундый гына комментарий. Монда бөтен адәм хәзер шизофреник. Шул исәптән. Минем нигәдер исемдә китми. Миңа ошо яла яшәп. Без язучыларыбыздан, безнең тыңлаучыларыбыздан төшләр, нинди төшләр күргәннәрен комментарийлар язарны сорыйбыз һәм бу теманы Ортаклашсыннар. Юк, яупмадык әле, чөнки Ой. Төш параличы турында әйткән идем бит. Һәм ул русча дигән сонный паралич дип атала. Һәм шушы әйбер турында бераз күбрәк сөйләшә килә иде. Гомумән ничек килеп чыга ул төш параличы? Менә син йоклап ятасың. Һәм башта ниндидер төш күрәсең. Ниндидер төш күрәсең һәм уянып китәсең. Һәм уянып киткәч, син селкетә алмыйсың бер әйбереңне дә. Кулыңны селкетә алмыйсың, аягыңны селкетә алмыйсың, бер кая борыла алмыйсың. Һәм синең селкенәсең килә, син кычкырып җибәрәсең килә. Һәм син кычкыра алмыйсың хәтта. Һәм синең ничектер һәрвакыт төш параличы ул шулай килеп чыга. Менә син кырыйң белән ятасың инде. Ягъни кайдыр карап ятасың инде. Һәм шул вакытта кемдер басып торган сыман. Менә анда кемдер килә сыман ул сиңа таба. Һәм нидер силуэтлар күрәсең син нидә караңгыда. Ләкин Бу бит ни? Татар халык теге авыз иҗатын карасаң, фольклорында бастырылган дип әйтәләр бит. Шайтан бастырган. Йорт ияләре, бишуралар фәләннәр, аның исемнәре дә бар. Мин хәтта минем китапны хәтерлим. Минем балачакта китап бар иде. Ул шундый Шәмәхәтистә татар халык нәрсәсен иҗатым инде фольклорымы һәм анда менә шушы йорт ияләре, бишуралар, ниләр турында, анда суанаслар турында сөйләр һәм теге борынгылар имеш сөйләгән риваятлар фәләннәр. Һәм анда менә син сөйләгән әйберләр, шул йорт ияләре кешене нәрсә өчендер теге үпкәләгән очракта бастырулары, үтерергә теләүләре, мәсәлән, аннан соң уяна инде. Уяна, әмма дә ләкин уянган вакытта, мәсәлән, я сүгенергә кирәк икән, я дуга укырга инде, я бик әшә китеп, нәрсәдер ачуланырга, һәм шул очракталар синнән тора икән инде. Менә шул истә калган минем. Мин әйтәм, моны теге әзрәк кенә дингә бәйләп, менә минем бүлмәдә бик күп фото сурәтләр, үземнең йөзләр, хайван рәсемнәре дип әйтгәндәйме. Һәм моны теге минем әби дип әйтик бәйли шуңа, менә минем саташуым, шулай уяным, менә мин дә сез әйткәнчә уянам һәр вакытларда инде. Шуңа бәйле һәм бүлмәдә андый рәсемнәрне тотмаска кушалар инде. Бу менә дини яктан шулай, теге бастыру дигән әйбер чынлап та бар. Ул менә син әйтәсең һәм теге фольклорда да булгач, димәк ул борынгыдан булган бит инде. Ул борынгыдан шулай язылган инде. Теге яңа әйбер түгел. Мин ул әйбергә ышанам. Ул чынлап та бар һәм чынлап та теге эш көттерергә кирәк инде үзенә. Мин үземнең бүлмәдә кайвакыт йокламыйм да хәтта. Ул фотоларны алып ату җиңелрәк инде әлбәттә. Ләкин мин аны алып куймыйм. Бу фольклор әйбере теге фәнни яктан Избатланган да әйе. Һәм ул дөрес чынлап та. Юк, фәнни яктан теге албастар. Юк, албастар түгел инде. Әйе, фәнни яктан избатланган бит инде. Шундый ни барлыгы? Сонный паралич хәләт барлыгы. Әмма инде борынгылар аны теге. Синең сүзләреннән чыгып, мине албастар үтергә теләгән индеме? Алар ни өчендер сиңа үпкәләгән. Берничә тапкыр. Берничә тапкыр түгел, анда ул
Күп тапкыр булды инде. Реакцион булып келген. Айрыша яшүсмер вакытта ул Әйе. тыш параличлары миндә бик еш булайды. Ул Йоклаганда. бит әле имеш теге синаларга нәрсәдер теге Тиешмәле. Тиеш, сен туз салып калдырырга фәлән теге. Мин андай беләргә ышанмыйм. Шуны әйтмим, мин сиңа китапны калдым. Ну төштә ул бик төштә дип уянып киткәч, ул бик куркыта. Һәм шулай ниндидер ниләр күренә. Шунлыкта бу шулай фән яктан атканда ул бик озак бармый икән. Ул бара 10 секунд, 15 секунд кына бара. Но син аны сизәсең анда 1 минут, 1-2 минут, 1-2 минут барган сыман. Син теге сиркәтеп карыйсың кулларыңа, анда кычкырасың килә. Психологик халат белән дә бәйледер, монсы теге авыр сиңа, син бу әйберне кабул итмисең. Эмоциональ. Теге үтерәлек дишәсең. Һәм теге ул силуэт килеп җитә и ул килеп җиткәндә син уже сиркенә аласың һәм силуэт югала. Иң рәхәт моменты менә шунысы. Килешәм. Һәм тагын сездә шундый бер сәер төшкергәне бармы? Менә сез төшләрдә нәрсәдер алырга тырышасыз, кулыгыз аласыз һәм ул каты сыман тоела. Теге миңа андый төшләр еш чорый. Юк. Менә андый типик төшләр диләр. Мәсәлән, син йөгереп китәргә тырышасың, йөгерә алмыйсың, аякларың йөгермәй. Мәсәлән, кулыңа нәрсәдер аласың, ул әйбер очлы һәм кулыңа ничектер кадаласың һәм син тотасың барбар, но ул нидер кырыйлар очлы сыман. Шулай ук ниләр белән йөгерү белән йөгереп китәргә тырышасың. Әгәр тагын өченче тип төш, ул әгәр дә мәсәлән син кайда төшеп китәсең. Югарыданмы? Ансай аяклар әллә нишәп куя. Юк, без йөгергән нигә йөгерүне күрмибез, чөнки без йөгермибез. Кишләрен йөгерә. Юк, ул төштә бит киресенчә син йөгереп Шуны китә. әйтәм, синнән йөгерүне тартып алганнан көлтәгә син йөгерә алмыйсың. Һәм сиңа теге бу хоббин тартып. Мин баскычтан гына сикерәм бер төштә һәм уянганда инде мин теге төшүп җиткәндә генә уянам да аякларымны тотып карыйм, куйда минем аякларым. Мин хыялдан сикерән кебек һәм тетеп китә, мин уянып шунысы гына бар. Анда йөгереп теге әйбер. Авыр төшендейлар бик юклап китә алмыйм. Мен анарысын. Төшләрнең бер тибы. Ну, бу тема озакка сузылса, барып сөйләп китәс килә. Сездә шундый төшләр күргән бар. Менә төштә сезнең нидер начар вакыйга килеп чыга һәм уянып китәсең, син уйлыйсың, әйбәт төш кенә булды, әйбәт икән ди. Мин елага инде. Мин елап уянам инде андый вакытта. Мин елап уянам, әмма ләкин Аллаһка шөкер. Менә уянып китәсең. Булган икән. Ләкин аңа башта ышанасың. Әле төштә шуны диге. Минем күп кенә төшләр төрмә белән бәйле. Менә мине утырталар һәм уйлыйм. Ильяс, син төшне алдан күрәм дидеңме? Ильяс мин хәтта нәрсә ишеткәндә. Менә утырталар һәм син уйлыйсың, анда әле беркем дә белми, анда әниләрең дә белми һәм син уйлыйсың, менә мин Тоткышлар белә. Эшем бар, анда әниләргә ничек әйтермен дип уйлыйсың, ничек аларга барып җитер бу хәбәр. Мал харисым бар бит әле, ни дитерме? Аннары уянып китәсең, и уйлыйсың, син скрывайтында ятасың, төрмәдә түгел. Һәм аннан да рәхәт әйбер. Шулай итеп Төшләр турында безгә сөйләрләр әле. Дәвамы булыр. Дәвамы бар Бу бик әлбәттә. ни тема теге битми торган. Мәңгелек тема дип әйткән иде, ишнап та шулай. Һәм икенче темага керәбез. Хәзер театрлар турында сөйләшәбез, чөнки без күптән театрлар турында сөйләшергә теләгән идек. Ләкин беренче сезонда да Бездә 100 подкаст бар. Минем көлүдән шулай. Гафу ит микрофон. Ямадан. Яра бу 10-нчы чыгарылыштан соң икенче сезон итеп кабул иттек. Тегесе беренче сезон булды. Юк, безнең беренче сезон дип әйтү дөрес, чөнки безнең беренче сезонда Миләүшә бар иде, Гафурова. Сәлам Миләүшә. Берничә тапкыр язды. Без ничәнче подкастта сәлам әйтәбез, ул безне тыңлый микән? Сәлам. Әле берсендә дә лайк куя, так что тыңламый безне. Мин аңа җибәрермен. Менә шуңа күрә Ильясның икенче сезон дип әйтте, ул хак. Әлбәттә. Без кем өчен тырышабыз? Алайса дәвам итәм. Беренче сезонда театрлар турында сөйләшергә планлаштырган, куйлаган идек, ләкин Ансында мин булмаганмындыр. Бик еш теләк андый туган иде, ләкин ничектер
Lekin nişiktir barıp çıkmadı. Nasıl? Refide. Ee? Qabatlayım mı alaysam? Mene bu aytkan edim. Su çıktı. Sus çıkaydı atkeş. Ya bitirmeyle olayı. Başta refide algan idi. Hazır Mene su- video bırak, bastırdı o. Mene videolar bitti. Şeşin. Все. Ee? Şeşin. Motor mu? Tiyatr. Teatr temaсын күптән Ee. кузгатырга теләгән идек. Ниһаять менә Рәфидәне көткән бу тема һәм сүзне аңа бирик. Чөнки сезне башланды. Biz eyden moderatorlar bulabız. Ee. Ol ekspert bulabız. Яхшы. Тоқтағыз еді нәрсе болды инде бұл. Минем әлегә театрга барганым юк бу сезонда. Сен бик яхшы беләсең. Бу сезонда әлегә мин бармадым. Мен гомумән театрlar турында сөйләшә Ильяс, алмыйм, ул чөнки Безгә театрга өстерәлеп кенә бардык тапкыр хәтерлисеңме? Biz tіреліп барды. Әрванда тұрмады да бит. Ул бармады да мин. Мен bir тапкыр барган идем Камал театрына. Нидән? Мәгърифтә. Экскурсия хәт. Юк, мәгърифтә. Мин беләм, килмешәк спектакльне барды. Дұрыс спектакльға барансың. Әле ул ни иде? Предпоказ. Предпоказ иде. Предпоказ. Не? Алашыда театрға ергәнең. Театрал безнең Ильяс, белгеч безнең Рәфидә һәм бартик тамашачы Шупан. Biz Мен- moderatorlar bulabız. Үземне белгеч демейм. Без әйтәбез. Миннән дә белгечрәк кешеләр күп. Мин әйтә алам үзем театр сөюче, тамашачы дип, чөнки мин бик еш йөрим спектакльләргә, Модераторлар бит театрга. әле сүз бирмәде. Сөйләмә, тукта, без Тукта? торып. Син белгеч, син бартик сиңа сорау биргәч, Мин Biz әле аңлатмакчы таныштырмадык. Соң? Ну, яра Шопан таныштыра башлаган иде инде. гына идем, ярар. Сорау көтәм. Рәфидә Камал театрына да еш йөри, Тинчурин театрына да ул еш бөтен йөри. театрда йөри. Аны гел Инстаграмны ачсаң, ул гел театрда. Кичәгесен кертмәгәнмен әле. Менә шуңа күрә без сине чакырдык подкастка. Мине чакырдыгыз. Кунак Э. итеп, шушы теманы махсус синең өчен Э. көтеп тордык, әзерләдек. Менә инде хәзер сиңа сүз бирәбез, мәйдан сиңа ачык. Сөйләрсең дип уйлыйбыз, шунысын әйтеп китәм. Театрлар бит инде шулай коронавирустан соң безне кызыксындыра инде һәм тыңлаучыларым да шуны кызыксындырадыр. Кемнәр театрга әле барырга өлгермәгән. Коронавирустан соң анда театрда ниндирәк вазгыять, мәсәлән, кинотеатрлардагы тормыш турында сөйләштек бит инде без үткән подкастта. Хәзер театрлар турында беләсебез кирәк. Сүз белгеч Рәфидә Галимҗановага. Бу шундый. Башлыйбыз Рәфин. Пандемияга кадәр мин спектакльгә барырга планлаштырган идем һәм кызганычка каршы кызганыч бара алмадым. Ләкин аның белән генә кайф төшмәде, чөнки кайбер театрлар үзләренең ничек дип әйтгәндә сайтларында онлайн спектакльләр күрсәтә башладылар. Бу инде шундый күңелне тынычландыра торган күренеш булды. Бигрәк тә Камал театрын мактыйсы килә, ул яктан үзем теләгән бәягә спектакльләр карау мөмкинлеге бар иде. Мен инде аннары шул ноутбук каршына утырып шуларны карый башладым. 10 сумгамы? 10 сумга карадым, Аннары соң ул теге әзрәк вазгыять инде җайлангач, әзрәк җайлангач ул бәяләр артты. Мәсәлән, Мәхәббәт FM ул шул бәядә калды, аны бик күп кеше карады инде. Тагын Кореев театрының шулай ук. Менә бүлдерү өчен гафу, ләкин син бит әйттең онлайн күрсәтәләр дип. Анда статистика барымы? Мәсәлән, күпме кеше караганы? Гомумән әгәр дә онлайнга күчсәләр, чөнки мәсәлән, хәзер дөнья шундыйга таба бара, онлайн платформалар ачыла, онлайн стриминговый платформалар ачыла инде һәм театрлар, фильмнар онлайн күрсәтәләр. Әгәр дә бездә дә шулай күчсәләр, кеше караячакмы? Кеше караячак. Моны нәрсә белән әйтә алам? Бик күп, ничек дип әйтим, бояды дип әйтмим инде. Алар ничә 2 миллион диделәр ахырсы ялгышмасам, шуны кадәр акча эшләде. Менә шул Камал театры дип әйтик. Алар әле моны туктатмады. Хәзер спектакльне булай да барып карап була инде һәм шулай онлайн форматта ул бара. Кыскасы миллион ничәдер булды анда. Булды. Берничә миллион алар акча эшләде. Акча Татар театры өчен әйбәт инде. Һәм шул дәрәҗәдә кеше дә карады аны. кеше карады, Аның шунысы да әйбәт иде, аны тәүлек буе, тәүлек буе түгел. Мәсәлән, спектакль 8 Юк, бер спектакль мәсәлән, кичке 7дә башлана икән, мин Григорий Кияүләрен шулай карадым. Аны икенче көн кичке 7дә кадәр мин карый ала идем. Димәк, мин 2 тапкыр карый ала идем дип әйтик инде. Туганнарыма да күрсәтә ала идем. Ул бит инде статистика дигәндә син теркәлеп карыйсың, ул гына аңлатмый. Син менә әгәр дә яныңа китереп, анда чакырып туганнарыңны да карасаң, бу шулай ук теге мин гаиләм белән карадым.
Bir kişini 54 kişiye tapdırgan. Ey, men özümden tege ankautunda parollarını dostlarga da berdim. Dedim, kirip qaragız, men spektaklga төлep koydum. Bir so'm, unsum, raqat qaragız dedim. Bu şulay tege yaxşı Бигрәк юмор кеше. күрсәткеч. Men юмор Татар unsum. театры үшін Жаната. ничек теге Unsum корбанларга төләүме? әзер. Unsum төләү. Unsum бик яхшы вклад. Гафитегез инде Камал театры хезмәткәрләре. Һәм Кариф театрын әйтә башлаган идем. Алар инде шулай ук сайтта үзләренең онлайн спектакльләрен күрсәттеләр. Анда инде теге ничек дип әйтим, бәяләр алай ирекле түгел иде. Ничек бар шулай инде. Түлисең. Тинчурин театры исә YouTube каналында куйдылар. Алар инде элеккегәрәк спектакльләрне куйдылар. Анда карадым. Ләкин ничектер ул бары менә шунысы кызык име. Теге сайтта түләп карыйсың бит, аны көтәсең. Уя кичкеч анда хәбәр килгән сиңа Рәфидә анда иде башлана карарга ашыгыз дип инде. YouTube'да ирекле булгач, аны сузасың, иртәгә карармын әле, Тотып бер торасың. карармын. Үз акчаны төләп шулай инде. Унсын түләгәчә бәлки Сен инде. театрга килгәч тә үз акчаңны түләйсең инде. Нема шуңа бе. Юк, белмим, бәлки Рәфидәне егетләр алып барады театрга, ул түләмидер, анысы безгә билгесез. Монда теге Мин шәхсән һәр вакыт Яңгырлы театрга әйбер кирәк ишек. үзем акча түләп барам. Үзем түләйм шуңа. Мине театрга егетләр алып бармый, ләкин бүген мин бер егет белән барачакмын инде. Менә бит. Ол бармы, ләкин мин бүген егет белән барам. Барачак. Нормально. Камал театрына мин егетләр белән бармыйм. Кайсы театрга егетләр белән барасың? Тинчурин. Бара. Махсус театр бармы әле егетләр белән Әйе. торган? Мин хәтта беләм, кем белән барасын беләм ахырсы. Юк. Юк. Алар күп. Тайда ярар. Аның белән түгел. Белмисең син аны. Ярар. Әле яңа кеше менә беләсеңме? Алмашында торалар. Театрдан да алмаштырып тора. Бүген подкастта Егетләрне шунда дә йөгерешәк алмаштырып тора. бен инде мин. Әйе. Тагын театр турында нәрсә? Үзгәрешләр турында әйтим. Үзгәреш менә- Кичә барып кайттым. Тута хәзер бер генә әйбер. Шоллы театр исә шундый проект башлап җибәрде. Инстаграмда инде интервьюлар, алар шундый кызык итеп алалар. Ну, туры эфирга кишегалар да инде берәр башка театр артисты белән сөйләшеп, үзләренчә хәлләрен сорашып, анда бер шундый актив кыз бар, исемен генә оныттым. Алар менә бик кызыклы интервьюлар эшләделәр. Менә мин Шоллы театрын үземә шул яктан ачтым мәсәлән. Әлмәт театрында инде анда төзелешләр әлегә теге ремонт. Алар YouTube'да куеп бардылар бугай. Алар сайтта, Буа театр шулай эшләде. Алар шулай куеп бардылар. Хәзерге үзгәрешләргә килгәндә менә кичә бардым. Бик кодгый рәвештә булам инде масканы Киясеме? Әйе, киясе коридорда йөргән. Синең Instagram'da фотоларында бер дә маска күрмәдек шуңа гына әйтәм. Мин бит әле кертмәдем. Кичә. Бүген. Кичә. Бүген кеттем. Мин аны бит бөтен кеше күрсәтеп торган дип көтмәгән идем. Юк, инде маска белән фотога төшмәдек инде. Мин кеше булмаган җирдә төштем Күрәсең, фотога. бөтен кешегә күрсәтерлек итеп кертмәгән, ул шаккатты мин ничек караган, ама димәк, мин ул бөтен кешеләргә кергән тиеш түгел. Близкие друзья, да, дөресен белмим. Ярар. Маска киясе, залда да киясе. Һәм үзгәрешләр алай теге шахмат кебек рәтендә утырасы түгел, тәртибендә утырасы түгел. Булай төшереп карап утырдыңмы соң, или япкан? Төшереп карап утырдым. Беренчедән күрмим, начар күрәм. Беренче рәт бит. Юк, барыбер начар күрәм һәм күзлек парлагач инде миңа кыен. Мин шуңа күрә теге күзлек белән булгач масканы Беренче рәттә утыра. Әле күрми күзлек Син мине белән. беренче рәттә утырганда кайдан беләсең? Билетны мин алып килдем түгел. Син мине егетләргә йөри дисең. Юк, минем барга тиешем 17 көнне булды инде ул театр. Мин бара алмау сәбәпле спектакль офойт. Менә күрәсең, бармауымның сәбәбе мине театр белән спектакль төшенчәләрен булдым. Мин бара алмадым һәм мин саттым инде Рәфидәгә ул билетны. Мин Бик бар. әйбәт билетлар, бик әйбәт урыннар иде. Саналы кишләр спектакленә бардым. Ә мин кичә Миңа карамадым, миңа берәү дә әйтми, ул исемдә. Саналар. Ярар. Ярар. Аңладык бит инде. Мин гомумән әле тыңлап кына утырам. Димәк, үзгәрешләр шул маска нигенә инде. Тинчурин театрында шулай ук иде, анда баргач, әйе, анда да маскалар киегез инде дип теге. Аны теге ки дип түгел, Камал театрында шундый теге җитдирәк итте, бераз кызлар киябез дип торалар. Тинчурин театрында барыбер теге онытасың бит инде, дөресен әйткәндә маска киерсә дә онытасыздыр бит инде кай вакыт, юкмы? Юкмы? Мин онытам, мәсәлән, кай вакыт маска. Битлек бирәләрме соң? Юк, Кемдер- үзең белән алып керәсең. Бит бирүче юк. Менче юкмы? Анда бирәләр программа сатып. Ансы инде билгеле ки. Юк, бүтән әйбер бирмиләр. Саталар. Әйе, мен дә ашадым кичә. Шул. Ул егетләр белән бармаса ашый, ә егетләр белән Барса ашамый. ашамый. Юк, мин егетләрсез барсам үзем түләп ашым, егетләр белән барсам мин Егет ашмыйм. төлей.
нәрсе айтасым келгені. Мен өзім менә Рафида искә төшерде, күп кенә театрлар онлайн платформага күчтеләр. Мен дөресен әйтим, коронавируслы вакытта өйдә ятканда да мин Камал театрында карамадым, Тинчурин театрында карамадым, аларны карамадым. Чөнки нигә? Мин аларга ала бирсә бара алам дигән өмет белән яшәдем. Бара алам, мин теге түләп, ала бирсә залга кирип караячакмын, тере актерларны караячакмын дип инде, тере тамашаны. Мин карадым, Британияның милли театры куйган, инглиз телендә куйган Франкенштейн спектаклен онлайн. Ана субтитрлар белән Субтит инде. Юк, бәлки инглизчә. Юк инде. Кая карыйсың? 3 сәгатьлек, 2 сәгатьлек спектакльне, Франкенштейн дигән спектаклен карадым. Һәм мин Жир белән күк арасы дип шуны чалыштырып карадым үзебезнең һәм менә бу чит илдәге. Мин дә карыйсы килә. Аны ул хәзер доступта юк инде. Ул онлайн ютубта барды. Берсе дә юк икән. Юк дип беләм. Эх. Ул шул махсус Чагыштыру өчен коронавирус карыйсы. вакытында теге уйлап табылган проект иде инде дип беләм. Эзләп карармын, бәлки кызык булса, мин хәтта монда да теге үзебезнең тыңлаучыларга да күрсәтеп куярбыз үзебезнең. Сылтаманы аста калдыра алабыз. Әйе. Франкенштейн деген. Анда Бенедикт Камбербэтч уйнады. Минем яраткан актерлардан берсе. Шул кадәр уста, шул кадәр бөтен инглиз теленең тәмен, яммен менә инглиз телендә сулап, мин дә хәтта сулап утырдым. Инглиз телен хәтта белмәсәм дә. Шул кадәр спектакль миңа тәэсир итте. 3-2 сәгать, 2 сәгатьтән артык барды, менә булай үтте китте. Мин үзебезнең спектакльләрдә андый ләззәттән алмыйдым. Менә монда кебек. Шул хәтле югары профессионализм, шул хәтле югары уйнау, телне бирү, бөтен теге бит әле текстын да дөрес итеп бирергә кирәк кешегә. Уйнау гына түгел. Бу акчагамы? Юк, бесплатно. Шулай иде. Караучы күптер күренмәде мәнс. Белмим, анда миллион ишә уже просмотр бар иде. Бик ишады, миңа бик ишады. Һәм мин Буны тәҗрибә өчен карарга кирәк үзебезгә. Мин моны тәкъдим иткән иде Булат Гатауллин Корея театрындагы актер. Булатка сәлам. Булатка сәлам һәм рәхмәт. Корея театрына барганда әйтмәгән, мин Корея театрына да бардым. Әйттең иш? Юк, мин Тинчурин белән Камалга бардым дидем, Кореевка да бардым. Бөтен театр. Кореевны әйткән инде, шулай. Әйттең син. Әйттем. Тинчуринга кар. Ярар, гафу итегез. Менә шул мин теге әлегә театрга, үзебезнең театрларга ачылганнан соң әлегә бармадым. Ни булыр? Киңәш итә. Өйләнәмгә барабыз. Катты. Өйләнәмгә барабыз. Юк, еще барабыз. Еще барабыз. Юк. Аның по-любому анда 100 миллион танышу булачак. Без синең белән калачакбыз. Ансы белән килешә. Безгә уңайсыз да булачак хәтта. Сорауларга килгәндә, әлбәттә Казандагы театрлар яхшы яшәйдер. Казаннан тыш, Татарстан эчендәге, район эчендәге, син бит районнарны да йөрисең. Мәсәлән, үз районыңдагысында катнашасың. Әйтеп алыйк әле, Рәфидә ул үзе дә спектакльләр куеп, театрлар оештырып, үзенең авылында актриса һәм режиссер һәм дә пьеса автор дәрәҗәсендәге кеше ул үзе дә куяулык ниндидер? Куяулык спектакль куйдылар. Язык салдым шишмәгән. Язык салдым шишмәгән. Һәм менә шуның тагын берсе, гомумән Рәфидә ул үзенең авылында да театр уйнатып, спектакль уйнатып, яшьләрне җыеп, топлап торган кешеләрнең берсе. Сөйләсен әле театр оештыру. Бу Ильяска кызык булсаң? Сөйлә. Районнардан дигәндә минем районда анда театр гомумән юк. Әтнәгә бардың бит? Юк, үземнең районда әйтәм, мин Соба районыннан таныш булыйк. Собада безнең алай теге Соба театры дигән гомумән андый бина да юк дигәндә кешеләре дә бар дип мәдәният. Үзешчәннәр бардыр ич. Ну, мәдәният хезмәткәрләре инде әлбәттә, шундагылар катнашалар һәм алар бик яхшы куялар. Мин бер тапкыр караганым бар. Һәм шуннан соң әле куйсалар да, я белми калам мин аны, рекламалары җитмиме шунда теге, әнә үзешчән инде. Я Казанда буласың. Я Казанда булам әйе. Үзебезгә килгәндә инде 2017-18 хәтер 18нче елдыр инде. 18нче елда без беренче 2 сәгать телефон ашымдылар. Мин излим синең видеоны. Сиңа кирип ятышыймы? Мин сценарийны карыйм, дәвам ит. Не. Кыскача. Шуннан. Уйыштырып киттек ни өчен? Китапханага бер кыз белән кирдек тә. Китапханачыга әйтәм, минем Туфан Миннуллинның бу бик безгә теге параларга якын тема. Туфан Миннуллинның кулъяулык әсәрен укыйсым килә дидем. Ничектер шул пьесаны укыдым да, өйгә кайттым, абый әйтә.
Nişep biz de sahnede de yaşlar bilen bir de spektakl koymay başladık ol. Koymayız oldu. Meten bizim bit koygan yok. Tege şunu itip aytasan, dindidir gadatni toşlagan kebek degende. Aytadi, jyly gali yigitler kızlar bilen de koyuqdi. Obi aytdany birinçiymi? Abi bilan şehir 24 miken son. 24 yaşa yigitning munda inisiativasi bolup oyunu bek. Hem abining anda ipteşleri de şol yaşlardayn 24-23 bittirinde. Hem biz 12 kişi jylyqda başta indi albatta eserini okup çıktık. Hem men mena şol kulawrunu okuganda oyunda gördüm kim ninde qaysı rolni oynay alacak. Ninde obrazda hem yaşlarını jyıp indi oturup aldık edi söyleşip. Hem birinci spektaklni biz şulay koyduk. En kızığı şul idi mena şol momentlar en kızığı idi. Çünkü en kızığı nersedir kızık olup bitti. En kızığı şul momentlar idi. Birinci tecrübe. O bitinde özünün oğlan, bizim yoğun medeniyet yurttu. Bu indi big mesela. Refide'den Allah kitip aytasım keliyor. Çünkü men bu fikrini unutashapman. Refide aytmam mümkün. Aytmasam mümkün. Alarına yani qarara hatta Mansur Geleşev de qaytqan. Qozon yigitlerini qo'ydik biz ana masalan. Ana biz rayonda qo'ydik, biz rayonda. Mansur Geleşev bu dramaturg. Nasıl men bilem. Ansını bilen tanıştık. Tanışlar belki bilmeydir. Sen qara bulayını aytdı. Belki men sen oturup gözlerini qarap Şulay. Mansur abinin qo'ydi o'yinda o'zi bir voqea bo'ldi. Biz boshda ovulda qo'ydik qozon yigitlerin. Mena shunisi g'ajab, o shunday aybat oydi, yog'ishmasam aprel. Fevral aytırmısın? Sen meni alp aytmoqchi eding. Yo'q, fevralda biz boshqasini qo'ydik qo'y. Yo'q, mena yoz edi ol. Mena aybat. Mart yo'q. Mart edi. Aybat bordi da, tege havo turishi. Naq mena shu kunni buran chiqdi, bilasizmi? Buran chiqdi. Spektakl qo'yib atamiz. Bizning anda kelasi kishilar bizning yortisi kela olmadi. Ko'sha o'g'illar kelyapti, bizga kelganda bizning o'g'ildoshlar ham kelmay belgilab. Qozondan qo'ytishlar bor bitin biz Instagramda o'z bizning o'g'il sahifasida belgilab aytib boramiz bitinde. Ham shunda endi bizning sobadan da keluvchilar bo'ldi, ular qoradilar da bizga taqdim etdilar. Aytagizlar sobaqada kelib shu spektaklni qo'yig'izlar deb. Bizning shunday g'alat bor, biz bitinde artistlar to'g'ri birinchidan. Biz bir qo'yamiz da bo'ldi. Bizga shoir rahat. Bit shu spektaklni yomg'irdan qo'yib, bizga u ixlosligi bitmasmisin, hozir shuni qo'yasi kelmaydi deb o'ylay boshladik. Biz bitindagi artistlar nechuk qo'yadir bir spektaklni shuni o'ylay boshladim men deyman. O shunaqta bir rolni shunaqa suylab turib, ham ne biz bordik. Albatta endi shunda Mansur abi da keldi. O'zining oilasi bilan kelganda ular xotini bilan ham sahnaga chiqib endi bizga shunday rahmat sizlari yetkazdi. Endi biz shundan so'ng tutingan edik tag'in bir spektaklga. Tege so'zlarini yozib qo'yib endi rollarni bo'lishib ham mana pandemiya boshlandi. Qizg'anish hali biz uni hozirda qo'ya olmaymiz. Buning tag'in bir sababi bor. Bizning endi yoshlar hozir qo'ysisi ilana, kuyovga chiqa boshladi, oila turmushi boshlandi. Biz hozir jila olmay boshladik. Rayonlara kelganda shulayda. Men Rayonlarga so'rovga javob eshitmadim. Sholini aytdim. Mening hali Sholga borganim yo'q. Anda yangi rayonmi? Anda yo'q, Tatarstondan qola teatr. Yangi teatr ochildi bit. Dram teatr. Men Shollarni aytdim, boshqa teatr deganda Qozondan qola deb. Bitti o shahardan. Sen rayon deb qaysi rayondan aytasan? To'qay rayoni, Yo'rshalda shahari. Yo'q, sen bitta rayon men Ilyos aytgan so'rovda olmadim, o'zi ishlanlar turibdi aytasiz. O'zi ishlanib aytasizmi? Yo'q, umuman Tatarston ishindagi. Men Sholini aytganim. Anda teatr ochildi, Barg'ajinam deb aytdim. Oyazg'alash filmida anda Barg'ajinam, abulay mening borganim bor Almatga endi. 2 tapqor. O'lashtirgan teatrni motor dilar. Almat nima? Yo'q, Sholini. Sholini motor dilar men Sholda do'st qizimda aytdi. Kelindi deb men qo'sham rahmat. Bulay mening qo'ya borgan bor endi. Bulay mening Shollarni qoraganim bor, ular Ko'kmaraga kelganlar edi. Ularni qoragan bor, ular Zifa Qadirovaning yozmish asarini qo'ydilar. Big yilotdi. Meni yilota olgan eliga ikkinchi teatralar. Men spektaklda negadir nega berilmayman, negadir hisga yilamayman. Bu big sayerdir, endi kishi yilab qayta, ixlos ko'ngildan etib, men negadir qorayim, shunday emotsiya bilan ham shu qaytib da ketaman, bilmayman. Inshaalloh teatr negadir meni yilatdi. Qolgan rayonlarga kelganda bilmayman, tag'in İdil yurt belgisi var bit. Mene maxsus şu uzişenler için uzdırıla ol. Hem Qozonga kelip, alar qo'yalar endi o'zlarining. Anda mene bora olmay qoldim men. Anda kelganlar rayon teatrlari mene. Alarni qarasan. Bartik rayon tigi. Shu rayonda ishlatgan teatrlar. Alar kelganlar edi mene. Аны zo'r masshtabli tugul, ammo lekin tigi yog'ishmasam bu o'qtanishlar ichida. O'qtanish, Ularning bek tigi epichniy shunday ne edi endi. Spektakllar aşağı kurayışında. Rayon teatr demezsin.
Мен былай Татарстандан кала Туймазы театрын бик яратам. Алар менен Казанга Кариф театрына килип куялар спектакльдерни. Бик яратам алар менен. Мен барганым юк, мен Этнеге барганым бар. Этнеге да бар. Әлмәт театрына инде. Андан соң Әлмәтләрнең монда килгәндәр, мен бик түземсезлекне әйтәм, мен Әлмәт театрын бик яратам. Әлмәтләр килде, ни беләнме? Камалга килделәрме тәйгә? Әйе. Мен Әлмәт театрын шул кадәр яратам. Аларда спектакльләр менә безнең гадәти классик спектакльләрдән аерыла торганнар, алар экспериментлар кылып бик яраталар. Мен дә карадым, тынлыкта гына урын барны карадым. Тагын Без укыган әсәрләр әле ул мен дә укытучы белән бардым. Мен Медеяны Алсу Хадим белән карадым. Мен дә аны түгел икенчесен карадым. Шул кадәр шыймаларның экспериментлардан курыкмавы, һәм миңа спектакльдә нәрсә кирәк, миңа спектакль теге елатырга тиеш түгел мине. Мин яратмыйм сәпливый теге хатын-кыз мәхәббәтләренә бәйле спектакльләр карарга, тормышлар карарга, аны нәрсәләр миңа кирәк тарихи, миңа кирәк. Менә минем баш чыңлап авыртудан чыңлаттырга тиеш. Миңа уйларым үземә теге Давид дип торырга тиеш спектакльдән соң да кинодан соң да. Мин шуны таләп итәм. Зиңгелдәп торырга тиеш минем башым чүкеш белән суккан кебек. Миңа әлегә бары тик менә шуны тәэсирне Әлмәт театрына бирә. Һәм Әлмәт театрындагы шушы ике спектакль гына бирә. Әлегә Сүз өчен Азнакайда театр бар. Әйе, Азнакайда бар. Кичә иттем. Карадыңмы әле, бардыңмы әле? Юк, кичә сөйләштеләр шул турыда. Нәрсә сөйләштеләр? Азнакайда дип. Азнакай театрына бармыйсызмы, чакыралар дип интервью карадым инде. Син дә уйныйсыңмы? Әйе, шуны. Юк, мин барган юк анда. Баргач сөйләрсең әле. Бәлки безгә Барыр инде ул. Барып кайтырга кирәк булыр инде моңа бу подкастта. Минем йөрисем килә шул районнарга әлбәттә. Ильяс алып барса. Ну, анда аерым театр юк, бары тик мәдәният йортында. Әйе, менә бездә дә шулай. Мин менә мәдәният, минем теге сүзләрем хәзер белмим инде. Туры булыр. Туры булыр инде. Гадәттәгечә. Мин яратмыйм мәдәният йорты хезмәткәрләре куйган спектакльне карарга. Мин бөтен әйбердән телим теге Профессионаллар. таләп итәм. Нигә гадилек яратмыйсың? Мин менә монда утыруымны да әле теге мин бит подкастер түгел. Кәрбәлеге шикелле утырып торам. Подкастер профессиясе әле үсеп кенә килә, шуңа күрә профессионаллар юк әле бу Мин эштә. әйтергә мөмкиннәр, син үзең нәрсә булдыра аласың дип билгеле, булдыра алмыйм. Һәм шуңа күрә мин уйнамыйм да сәхнәдә. Миңа кирәк профессиональ кешеләрнең гади итеп халыкчан итеп уйнаулары. Гади кешеләрнең профессионалларга охшап тырышып, нидер көлкегә куеп уйнаулары түгел. Тагын район мәдәниятларындагы теге спектакльләрне бик карый. Бер сорау туды, әлеге тема турында сөйләшкәндә, күп кенә театр артистлары татар фильмнарында уйныйлар. Бик начар уйныйлар. Umuman ничек син уйлыйсың, театр артисты фильмнарда уйнарга тиешме? Үзең карагансыңдыр бит татар фильмнарын. Һәм ничек аларны сыйфатлыйсың? Umuman нәрсә дип әйтә аласың алар турында? Ну, кайсы фильм турында сүз бар булганда? 90%. Чагыштыр инде менә теге гади безгә күрсәтә торган канал, безгә татар каналында Әйбәт уйнаучылар бар. 90% ул актерлар, алар күбесе театрдан, 90% театрдан килгән кешеләр. Гомумән теге махсус фильмнар өчен өйрәнелгән Рәфидә аерып әйтә алмыйм, чөнки Рәфидә ул нәрсәдер карый икән, ул аның теге ниндидер актерга привязанность бар. Мәсәлән, Илфат Абый Камалиевны беренче тәнкыйть итә алмый, чөнки ул аның уенын да ярата. Шәхес буларак да ярата. Ул шулай төшә кайбер киноларда. Алар менә үз кешеләрем Әйе, кебек, ул мин үз аны кешеләре шуната карый. тәнкыйть алмыйм, ләкин әйтмим, бөтенесе дә шундый әйбәт уйный дип мин синең белән бер яктан килешәм дә. Син бит әйтәсең, фильмнарда катнашырга тиешме дибейме? Миңа калса тиеш. Ул үзен төрле яктан ачарга тиеш, миңа үсәргә тиеш. Алар бит шуның белән акчада эшләр бер яктан, бу тегәгә дә акчага да килгәндә дә инде. Һәм үзләрен башка яктан ачып та карыйлар. Алайса, ни сәбәпле алар сәхнәдә бер төрле, инде экранда икенче төрле. Гомумән Экран белән сәхнә бит инде булса. Нигә? Режиссер. Сәхнәдә син уйныйсың тере кешеләр өчен. Менә тере кешеләр син карап тора. Кинода син кеше карый телевизор артында. Сине теге хәзер синең сулышыңны тоеп, нигә бу тормый бит инде бер караганда. Бер караганда җиңелрәк булырга тиеш Юк, камера авыррак. Кайбер кешегә камера авыррак. Мәсәлән, минем үземә дә шулай. Мин сәхнәдә үземне җиңелрәк тотам. Камерага караганга чагыштырганда инде артистларында шулай булырга мөмкин. Аларны сизелә дә кайберләрен теге камерада шулай теге ничек дип әйтим инде. Уялуда түгел инде ачылып бетмәүләре. Монда режиссерның да роле зур. Менимчә театр артистын кино артисты итеп теге Кинода кем катнашырга тиеш? Куеп эшләтү, ул аны теге балыкны җирдә йөрергә
мәҗбүр иткән кебек дип саныйм. Кинода катнашырга тиеш, кино белгечлегенә укыган актер, кино актеры. Бездә бармалар. Юк. Бездә бит алар юк. Менә проблема башкада. Мин белмим. Но бездә Но, мәсәлән, хәзер үз фикеремне генә әйтәм. Менә без бит инде авылда туып үскән балалар, анда һәр вакыт телевизорны кабызсаң, анда ТНВ тора инде. Күп кешедә ТНВ, чөнки татар каналы, әтәниләр ТНВны кабызып алар һәм анда еш татар фильмнары күрсәтәләр инде. Элегрәк татар фильмнары күрсәткәндә, алар миңа шәхсән үземә ничектер ошыйды. Ә менә хәзер күрсәтәләр, хәзерге фильмнар ничектер ясалма мени шундыйрак эшләнгән сыман. Күрсәтә торган сериалларны карый алмыйм, гомумән карый алмыйм. Һәр элек кем катнашкан соң анда? Алар да шул театр артистлары бит. Ну, шул театр артистларыдыр инде, театр артистлары, ләкин алар миңа шандрайды. Ничектер башкача уйнайды һәм гомумән башкача кабул итә иде. Мисал гына китерәм. Бар яланаяк кыз. Беренчесе. Безнең авылда төшкән яланаяк кыз. Беренчесе чыннан. Хышманда, Хышманда. Мин белмәдем. Хышманда төште. Менә бар беренче фильмы. Миңа калса яхшы фильм һәм гомумән актерлар да әйбәт уйный. Икенчесен әйтмим һәм бу кышны ниндидер фильм чыкты ТНВда. Бик яшь актерлар уйный. Мәхәббәт хакына. Әйе. О, да. Ну, руслар, әгәр дә бездә ниндидер бер үз цензура булмаса, рус подкастына катнашсак, аны говно дип атарлар. Миңа калса, менә шулай дип, мин дә шулай дип атар идем. Чөнки әгәр дә чагыштырсак, менә шул элек 2006 елда чыккан фильмны һәм кыш көне чыккан шул фильмны чагыштырсак, гомумән күп белән җирә аса. Тик аның продюсерлары диләр. Һәм аларда миңа калса бюджет та күбрәк булгандыр. Һәм гомумән техник яктан алар әйбәтрәк эшләргә тиеш. Чөнки хәзер 20 ел гомумән технология алга киткән ел һәм әйбәтрәк эшләргә тиеш. 2006 елда төшерелгән камера белән төшермәделәр бит инде ул хәтта теге картинканың сыйфатында да сизелә. Аяныклы кыз нинди картинка бирә һәм сиңа сез аның алай чагыштырмас, ул вакытны чагыштырган, ул вакытта тагын кинолар бар идеме соң? Юк. Мин хәзер мәсәлән, ул бит шундый вакыт иде. Хәзер без просто ияләшкән яхшы әйберләрне күреп һәм чагыштырабыз. Мин хәзер миңа әйтсәләр, менә моны кара, яки яны кызны кара, мин яны кыз. Әлбәттә инде миндә анысы. Чөнки калган ул кичнә вакыттагы эш калган. Кичнә түгел, мин бит анда уйнауларына ышанам әле дә. Әле анда аның театр артистлары да түгел ахрысы, җырчы. Ала җырчы да бар. Җырчы, гади театр турысында сафин, гомумән бөтенләй бүтәнлеккә кешесе. Әйе. Ләкин алар чыннан да уйный сыман. Менә теге ихласлык бар анысында. Без ул Дилбәр инде асыл яр уйный инде. Аның уйнавына анда теге ышанып бетеп инде, чынлыкта да аны өчен кайгырып. Менә бу яңа сериалда мин теге нәрсә, ярар. Миңа яңасы ошады. Ну шалтыратмады. Юк, миңа чынлап та яңасы ошады. Шул ук теге театр артистларына да бәйледер. Чөнки театр артистларына бәйле. Юк, аңагына да түгел. Анда синең дусларың бармы? Аңагына да юк. Шулда. Илфат уйный, Рузан Юк, уйный. монда дуслар түгел. Юк, но барбыр син үзең дусларың төшкән әйберне тәкъитләмисең. Кастинг аша сайладылар бит инде барбыр да килә. Нигә аны сайламыйлар тегесен алайсам, нигә монысы? Менә миндә шул бар бит анда. Алар бит мин катнашым инде дип шулай итеп катнашкан кешеләр түгел. Аларны сайлап алалар. Монда шулда бар. Мөмкинлеге булмаган. Кастинг директор Анда бик күп кеше килде. Иретеп утырмыйсың инде, шуңа күрә театр артистын аласың, бәлки шуңадыр да. Теге, менә мин килдем дә, мин хәзер уйнап күрсәттем һәм анда килде театр артисткасы минем кебек бер яшьтә. Хәлдә мин алмыйлардыр инде. Мине чөнки иретә сәйбер. Алай түгел, алай белмиләр. Әле алар татарча начар сөйләшәләр. Мәсәлән, шул фильмнарда, әлеге фильмнарга карасаң, анда чынлыкта да софт татарча сөйләшәләр һәм беренче акцент та юк, тагын ниндидер ясалмалык та юк. Хәзерге менә шул фильмны карасаң, торган кебек сөйләшәләр алар. Аларның теге диалоглары да ясалма төсле, бернинди дә мәгънә юк. Бардыр ул сүзләрдә мәгънә, әмма алар аны җиткермиләр. Менә ятланган, Рәфидә, мин яратам сине. Рәфидә, мин яратам түгел. Беренче тәҗрибә булганадыр инде белмим. Мин аны әсәй булган. Алар аны шакшы алган. Алар бит аны шакшы алган. Син бу фильмга гына теге без бит аны мисал гына әйтеп китердек. Ул фильмнар бит теге һәр ярты ел сайын чыга, теге второсортный фильмнар дип әйтим инде. Һәм шул кешеләр белән күбесе. Нә? Катнашучылар. Мин гафитегез гаепләү түгел. Мин тәнкыйтьләр идем бу очракта артистларны гына да түгел, хәтта режиссер белән продюсерны да.
Менимчә шулай һәм әсәр ягыннан тема шул ук инде менә. Бәлки теманы да Ну, үзгәртеп безнең карарга халык шул кирәктер. теманы ярата. Җавапсыз мәхәббәт. Юк, ул бер-бер бит 70 елата торган әйбәт. Ул сыйфатлы менә. Ышаттым дидең бит, монысында да җавапсыз Мин ышаттым, мин үзем өчен әйтәм хәзер. Гомумән әйткәндә темалары менә шул ел сайын, ярты ел сайын чыга торган, алар шул ук бергә парлаша алмаганнар, гомерләре узган кызлары бер-берсенә Соңын бір фильм синең яраткан артистың бар, Эмиль Талипов белән. Ерактагы йолдызы. менә ул миңа ошамый. Ул мен калса шулай ук яхшы фильм. Миңа ошамады менә ул мәсәлән. Белмим, мин ансында әйтә алам. Бу очракта Милияс белән килешәм, ул нормаль фильм. Нормаль фильм, но Анда Эмиль чынлыкта да уйный, менә безответный мәхәббәттән, җавапсыз мәхәббәттән янып кигән һәм шундый агонияга кадәр җиткән егетне. Ул бит тегәндә индир ширпән шире, бала инде. Теге бала үзен бала итеп кабул итә. Һәм ул уйнаганда чыннан да менә шуңа ышанасың. мин ышанмадым. Юк, мин бер нәрсә әйтмим, ышанасыңдар, миңа ышанмады просто и всё. Ул шулай ук бюджеты фәләне Мин аны ягына. бер 3 тапкыр карадым, аны ел сайын күрсәтәләр иде ахрысы. Хәзер дә күрсәтәләр шунда. Күрсәтәләр аны. Җавапсыз мәхәббәт дисәң дә темасы бүтәнчә ачылган аның. Анда теге тема мәхәббәт тә түгел, баланың бала чактан алынган ярахәтенең нинди нигә китерәсе. Менә шул сценарийларга килгәндә, ул чорда сценарийлар индир беренче актуаль тема түгел инде, оригинал. Хәзер Теге типиклар. Ха кабатлана. Шунысы кызганыч. Яңа тема кирәк дияр идем мин татар фильмына. Ну, яңа тема дип, ул теге фильм дигәндә инде ТНВ-дагылары түгел, бар бит безнең фильмнар менә Мулла бар мәсәлән, Мин Мулланы бер 3 тапкыр карадым. Сөмбел менә хәзер күрсәтелә бит инде прокатта. Ну, безнең районга кайчан килеп җитә шуннан соң гына. Темасы шул бит Сөмбелнең. Сөмбелнең әйне Зифахадарова нинди теманы соң. Нәрсә көтәсең аннан? Соңгы арада чыккан фильмнар арасында яхшы төшерелгән дим, актерларны белмим, сез ничек кабул итәрсез, но тапшырылмаган хатлар. О, мин бик яратып карадым. Менә Сыйфат һәм оператор ние эше, анда бик әйбәт һәм монтаж да әйбәт. Уенчылар, актерларны әйтмим, но алар шулай ук яхшы уйный, ләкин менә оператор эше, анда бик әйбәт эшләнгән оператор эше. Сыйфатлы. Кире ничегрәк? Кире? Кире дә әзрәк кенә әйтте. Ул фильм турында эшләгән юк. Канымадымы? бик шаман. Ну, кызыклы темасы миңа ансы кызыклы Киренең. Темасы кызыклы. Миңа шуар кебек тоелды. Теге әйберләр күпме? Пазл име? Янысы шулай. Темасы оригиналь, әмма бераз гына араныбрак бәйлелек юкмы? Әйе, теге тактыкта нәрсә кирәк әле? Музыка видео салды. Ильяс карап карарсың, анда бәлки менә ансы сиңа ошарды. Ачык доступта бардыр бит. Кызыксындырыр өчен әйтәм, анда 6 кәҗә бар. Әйе. Ачык доступта бардыр бит. Мулла бит YouTube'да. Мулла хәзер бар инде, Кирене белмим, әле аны күрсәтәләр кинотеатрларда. Кинотеатрларда күрсәтәләр. Нәрсәсе бар, менә теге иске сценарийларның кабатлануына кайтып бер генә фикер әйтәм. Менә бу яңа сериаллар чыга бит инде, аны бит инде аккаунтларда теге рекламалар. Һәм мин аптырыйм инде, күк санлы тамашачылар сорау буенча дигән сүздән. Истәмә. Кем сорады дип аптырап Шул син әйтмешли әбиләр, апалар инде. Менә шуңа килә идем. Һәм мин карыйм комментарийларда тегесе шадымы тегесе монсы. Анда апайлар теге Йылы карадык. Барышып, мин шундый, эй апаҗаным диясем килә байтырып. Кире юк YouTube'да. Юк шул әле укуйларына. Аннары болмай мәсәле. Болмайлар киномәүлиткә төшерәләр, киномәүлиткә. Ул ярты сәгать бара, 1 сәгать бара. Нәрсәләр? Ну, кинофестивалендә. Мин ярты сәгать дип 15 минут. Юк, мин 15 минут дип, мин карадым 15 минут. Мин ярты 15 сәгать. минут. Сен ярты сәгать. Кинофестиваль. Ул татарча түгел бит. Кинофестиваль әйе. Ну, кинофестиваль өчен эшләнгән. Алар акча күп. Юк, Кыска метрлык. Киресенчә акча бирелмәй аларга. Алар үзләре табырга тиеш акчаны. Һәм кыска метрлар. Бу кыска шул. Юк, ул татарча түгел, татар телендә түгел инде, әмма ул теге концепциясын бүтән, ул теге берәр хәдисне алалар да, шуны теге шуңа сценарий төзеп инде, шуны яктырталар. Мәсәлән, мин барганнарында Эмиль Талипов иде. Анда алган иде хатын-кызның теге роле. Икенчесе гаилә, туганлык мәсьәләләре менә шундый. Ике тема, менә шул ике теманы үстереп
15 minutlik kino tushirganlari. Shunday sifatli, shunday bütün nähne oşilgan. Aktyorlara da neyme? Amna bu Simbarganda anda 30 minut futbolchi turunda sabırlık mı mene şu temasi olingan edi. Vafotunu vaqtında. Ssenariy şu original edi. Bar bizning tatar filmlari. Mene men olarni ko'rsataman. Tatar devini hamda temasini aytaman. Bar tatar. Tatar tilida tugul u, ammo bir u tigi nechikdir, tatarlar o'ynagan. Qozonda еш musulmon kinofestivali bo'lsa, mana unda da tatar filmlari chiqadir, sizlarni qaraganingiz bormi? Nechik sifatlari edi? Epipe chiqdi bu g'oyib. Epipe'nin anda artistlar qatnashib bete yolishmasan. Tatarcha musical endi. Musical. Yo'q, masalan, men kishi yashik bo'ldi bedingda. Oy, kishi tugul. Rahat yashik. Rahat yashaymiz. Yashaymiz. U serial. Sitcom. Men uni qoriy olmayman. Ne, qoriy olmayman men uni. Ну, birinchidan u plagiat. Tigi plagiatni plagiata. Yo'qoligi yo'q. Biz hozir albatta tanqidlab o'tiramiz. Bizga aytilgan mumkinlar, tigi tanqid, tigi kritikush предлагать degan kim, ammo lekin bilmayman, biz u xatli erkalanib bitgan ko'ngillar tugul, endi hamma sifatli produkt ko'rasi kerak, professional kishilar ishlagan doirada. Biz kino aktyorda tugul, kino ssenariy yozuvchilarda tugul, ammo onlayn maxsus shug'ullanuvchi kishilar bor. Biz qarovchilar, biz baribir fikrimizni aytib biz потребитель. Albatta, mana mendidir o'z so'toshlari bordir endi. Ana maxsus shuni tushunmaylardir, ekspertman bor o'sha kerak. Bu dunyoni bila turgan shundan da tatar kino. Belki shoqirimiz. Og'otova. Kim bor? Milosha pan shoqirik. Bormiz. Aytug'andim. Sen kim deysan? Qabutinami? Ola taqdir suqlashaq. Ne? Menga xossa shoqirga kerak. Ham ikkisi yoqdagi fikrlashtir. Biz hozir bir yoqli ko'proq siyashamiz. Yo'qsizlar bor. Ular qanday ishlaydi? Yo'q, sen sizlar Rafida bizga to'g'ri qo'shib boraylik. Yo'q, kirisincha sen. Nega qo'sham? Sinalarni ikki yoqqa kirisincha bizda ikki yoqqa siyashamiz. Bizda Shulqon bilan bir fikr, senda ikkinchi. Yo'q, biz taqidimiz bitinda negizda A'lar bitinda bor, ikkinchi yoqdan plus yoqlarini tabirga tilisin. Buni aytib teatr artistlariga beydin albatta, men plus tomashaqman. Yarar. Bulay men rejissyorlar ham prodyuserlar yog'inda kimchilik ko'raman. Demak, bizga qo'noq shoqirak to'g'ri keladi. Qachondirda bo'lsa. Shoqirak. Yarar. Mening o'rnimda. Men aytganim men ketarman deb, chunki ikki qarshi fikr bo'lmaydi. Sen teatr bilan ko'proq qiziqasan. Tutta hozir men o'tirsam, men yarar. Yarar. Yo'q, qarshi aytolashaqman bitinda. Qarshi Ilyas aytashak, sen uni yoqlab o'tirsan. Teatr. Yo'q, men bitkerisini ularni g'ayblamadim endi. Ularda ko'rdim kimchilik demak. Ilyas yarar, oysa yoqlar. Sen men bo'lmayman. Men yo'ydim. O'tirganda. Men yoningizda yana shagizda. Ilhom o'tiraman. Men unutdim nechik bitirga. Nechik bitiramiz? Biz unutdik nechik bitirga. Yarar, yolqinni siylashdik. Har kim unda nechadir ekspert bo'lib qoladi. Biz Ilyos bilan kino o'tkazishni ekspert bo'lib qoldik. Sen teatr dunyosida ekspert bo'lib qoldik. Tishlar turida siylashdik, shunga ko'ra. Lekin hali bizning temalar qoldi. Baribir-da. Shiqaruvchilar hozir doimiy shiqar deb o'ylaymiz, lekin bir-bir aytmayman. Shunga ko'ra g'odiy deb savlashamiz. Ham bizni mana Instagram o'yindi, anda kira olasiz. Perovizdan chistar peta hozir Instagram. Bizga yozig'iz. Mana eng muhimi ham agarda siz bizga yozsangiz, bizga rohatroq bo'ladi, ham bizning ishlarga tilagimiz ortashaq. Bir so'zingizda kiri qoqmaymiz, borisini qabul etamiz. Negizda tanqidni-da, nega siz tanqidni-da. Agarda tilak taqdimlaringizni kommentariyaga yozdirga olasiz ekan, bizning shaxsiy bitlar bor. Kommentariya yozsangiz degan bo'ldi. Yo'q, yolg'on kishilar, masalan, qo'y bir kishilar kommentariy yozmay bo'lmaydi. Do'stlik yo'q yozishda. Ilyos qoldi. Men yozishlar bo'ldi, shaxsan, sen yozishlar bo'ldi shaxsan. Ilyos qoldi. Men yozishlar kishining men tilagini shunga oshira olmayman, g'ofitersiz. Biz bitamotdik sababi. Shunga ko'ra borig'izga rahmat. Shunga ko'ra biz sifatni orttirashaq buzalarga, tanlarga rahat bo'lsin uchun. Alloh bersin. Anda ne bo'lsa ko'proq sifat degandaymi, tegin istilav. Men tishda yigit. Yarar. Sog' bo'ling'iz. Kelasi ishlarga qadar. Men ko'proq kamera bilan siyashamayman, mikrofon. Mikrofon yetim. Все, bitta do'stlar, yopamiz.